Шуңа күрә инде бик күп сәяхәт итәргә туры килде. Шаман белән эшләп бирдегез шулай. Күп шундый илләрдә булырга туры килде шул семинарларга. Әйттем бит инде. Шул Америка бизнесменнарын шул якыннан прям менә шулай кара кашы шулай итеп алар белән аралашырга туры килде үз вакытында. Шуның аркасында даже Египетларга да барып җиттек. Венгриялар, Украиналар бер нәрсә дә калмады. Таулы Алтай Республикасы. Таулы Алтай Республикасына да барып чыктык. Шунда инде анда мине кызыксындырды инде шын шаман була дигәннәр инде. Ушак ягып шаман белән бер тирәдә утыру. Аннары соң инде сплав, менә 4 баллы сплав. Мин элек инде кинолардан карап үзем прям тәннәрем шымырдап, куркып, шулай утыра идем кешене жәлләп. Булар төшеп китеп батмаслар микән? Ташкын көчле монда. Ташкын көчле, ул шундый пороги дип атала. Менә шуларны узып, тагында үз-үземә ышана торган булдым. Ул елга инде ул Катунь бик маҗаралы елга, серле. Бик маҗаралы, серле. Тау елгасы шундый салкын анда су. Анда әйтәләр инде, әгәр дә менә шул Катунь елгасына баткан кеше, бер кайчан да батмый сикергән кеше, ул аны коткара, бәрбер китереп чыгара икән. Исән калдыра. Шуннан безнең шул бер группада инде бер егет шуны нитеп карыйсы килгән. Сынап карыйсы килгән, тикшереп карыйсы килгән. Сикергән бу суга шаман белән бит инде ут ягып утырабыз. Уты янмый дигән, кабыз алмый бер ничектә. Булай итеп тә карый, коры бит инде янмый. Нәрсәдер дөрестлек, монда нәрсәдер бар. Нәрсәдер җитми. Бер шей, нәрсәдер җитми. Табигать каршы килә. Шуннан теге егет чыгып килә судан. Тере. Яганда. Шуннан утта янып китте. Вот менә шул маҗара, шундый маҗаралы булды. Сезнең белән тапшыруның әңгәмәсенә әзерләнгәндә шалтыратып сөйләштек. Сез анда әйттегез, балаларым шөкер, икесе дә үз юлын таптылар. Тормышта ул үз юлын табу эше җиңелме? Менә кичкенә вакыттан бит инде башта бер ниндидер хыял була. Менә мин артист булам, менә мин җырчы булам. Менә минем вообще да туры килми. Нәрсә, мин альпинист булам дип җырдым. Мин альпинист булырга тиешле кеше идем. Кыз кеше өчен бит. Или нинди дә булса, бер төрле спортсменканда шундый көчле. Менә бу мине теге шигырьләр, шул килер язу, ул минем теге ничектер второстепенный әйбер шикелле генә, алар үзеннән үзе булырга тиеш шикелле әйбер иде минем тормышта. Ул инде иң мөһиме булгандыр, наверное. Ул үзеннән үзе шулай тормышта барырга тиеш үз агымы белән һәр вакыт барырга тиеш дип мин аны аңлыйдыр идем. Балаларым инде икесе дә акыллы, искиткеч уңган булган. Мин әле кай вакыт шундый сорауда биреп куям үземә, каян туган, кем тәрбияләгән икән бу балаларны дип әйндәйме?